Geliştirgiden ıtın onta bihibiri bitin salgı tavat. Ya kündü körәтчеләр büyüngetten kin korakka gaz ergerbet gaz etim naqdileri bu büyüktölünden ararallar. Bu jeler spiyekteri bihege internet Instagram sireyger taqsıya onu ketәнеме көрөсөл жарың. Onu qabutuğuna bihege sihili kapsi kelle. Сахатранснефтегаз акциялар общества ГААС оборудованиетын ТЕХНИЧЕСКЭЙ КӨРҮУ-ИСТИИ САЛААТЫН начальника Александр Владимирович ЧУПРОВ. Бүтү астарданан. Бүтү астарданан. Жотон бу эргербит газ итимнәҗеләре арараллар җаны биготтан истәммит. Әйген биг ыңырдыбы җабу тогыр араллары токтан уны каханаттан. Тәһибиләргә күрдек бихи уже 16 елдан бу җаны хәрәтә бит, мерияны ингтәре. Үләли бит. Сәрәдән тон бүген тәхә уже крайне миракал бит. Тоатыргын беһәрдә телевизион күрдек 290 җә араксыкта буламытнан, аны үксә барата, үксә ол җәләрдән кимдә диагностика даңгыр бата договор да тәрсибәтә специализированный организациялар катар. Ленте бүгенгә hala уже буламытнан арарталан сагылыкта. Эти хасыллар җәләр булулар. Ти җәләр срок эксплуатации аспыта 30 ел, дигән то есть 30тан юһә җәләр. Аны 5нче дәһиллар җәләр баллар. Һибиләргә күрдек бу республика 5 сыланрат төзергәсенә сагламыта. Они җәләр эргәрәндәр билин уже состояниелар араттан аны. Bu kin korka Чукуска городу республика дөнәнеме җаярды. Эти, конечно, постановление Барта Россия дөнәләр. Оны бихе республика бутар уже эргәрбит билүгә баллар, намулугар баллар, оны хаңала сулугар эме баллар. Оны әдәттән хәрәти билетә гытылыннага ди. Әдәттән хәрәти 16 елдан бу хәрәтә бит бихе. Уже бары управалар, мэрия билеләр, администрация, местное самоуправление бары билеләр. Onun tahının kolora 6-3'den 2 cevap var olsa, kolora tüdüne. 6-3'den 2'den уже 365 договор дақтар. Специализированная организация которая уже 365-тен билен 201 биха заключение уже бербите. Положительное было 306-та положительное заключение. То есть буджелер уже ханан то дефект тақтар барта уже бахарылдан. Холора же 500 жетер уже бихерим оның орбут. Аны туран маннык ити өскөрө көрәчләр бит әмен тиргир болуктактар же бу үләһитте туханна үләһитте тутаналарын итәхпен багарабын. Каннык газ бу ого котел булар булади. Үчүгәй будан өрһылга барары тухалагы, агаяк тугу хири ин эрелләгә җене әтең болар. Антон билген аныгы котеллар бары экономичныйдыр. Экономика, безопасность жөйдүгө үләлиләр. Антон холора газ сире даганы олахаята, саңа котеллар бары, конечно, жөйдер. Автоматикалары жөй үләлиләр даганы уже жөйдүләли, олар тыга хокты үләлиләр билген аныгы котеллар. Олар кухня турда хава мәһәдә пәккендә дип күрдек. Ну, так, конечно, Джон бәйтә хәддә таларыттан, хәддә котел кине удобный, билген уже даже тугана тас көрүңүн оңорлор котел. Джон бинешнен танда көрөн кайынсап. А так производителдер барыта гарантия срок работы бир арахнай берелдер. Олар онтугалар агыстан 10 жылгылы, олар хорокта 12 жыл дилдерден билген. Аны туранжа газ тәкәләр дибит, оны белә оглар алгаска, ит охоккенен белән ариен хаптыбыт тихананнар әбәтер хастак җан биле хәдер хыта такка турар курдук булачы. Бу төһе кутталлага кихидер обиятыгар онна кайдага хихариен тиебити. Конечно, газ таксыта кихидер обиятыгар ботак булды, соседтер терин барта кутталла. Onun хора беха билин 04 лилер, билингеттен 112 нөмер эме ориенти яктырынча. Сотовайттан 104 нөмерден ориенти я. Тухалы хараз газ сыта кадәр буланы тохты оту холбаба кут, гахар арат, тахсаңы диаттан тахаган да, фортышка ремаган диаттан тахат, онна 04 риат. Александр Владимирович бүтү хәссәдә калән тухалак итеннәрен мактана бит, онда күндә көрәчләр битгә саната бит. Бу җәләр испиектерен беге бу Инстаграмы сирәйгә тахарык бит, оны бу кадән кетән көрәрен. Ата пилогия дә бу кредит өметеннән төһә туганаган. Кредит өңөтнәндә бихеттен аспекка капсита җыппыт кредит дигән оттон тугар манны улаханы ылар боллакка өшөй дигән биппитә так көннәре манны холтата хокка онтон холтата хокка мәнәләр мин ханы бар куган токы халгалак биле боллакканы саатакка кихеттен ылын хәбә була дигән